дуа исеңге ал. Шығарма исләріннән, шығармасаң мин шығарман. Ярсулы ерегімнән. Иң бірінші исләріңгә наз болып килеп кірейм. Берген сәлеміңні алып, килгән шатлықтан арыйм. Дөньялар нурга теренә, синнән килгән сәлемгә нурларым сибелеп китә. Бар җиһанга, галәмгә. Җанымда моң таша башлый, моң чишмәсе агыла. Матур җырлар язар өчен сәбәпләре табыла. Автор Гөлнур Галимова.